Балалар тормыш көзгесе дибез. Якыннарыбызның иң дигән сыйфатлары шушы көзгедә чагыласыман. Бүгенге героябыз ике талантның сөекле улы булып буй җиткергән егет, әнисеннән ихласлык, әтисеннән тәвәккәллек, гаделлек алып, алар өчен гаҗәп дәрәҗәдә кадерле булган урында җитәкче булып хезмәт куя. Без Татарстан китап нәшриятында Гүзәл һәм Илдар Сәгъдәтшиннарның күңел көзгеләрендә ниләр чагыла икән? Бергәләп гаилә учагы тапшыруында барларбыз. Илдар күренекле шагыйрә Фәйрүзә Мөслимова һәм журналист Камил Сәгъдәтшинның улы. Кичкенәдән шушы иҗат дигән гаҗәеп дөньяның бөтен нечкәлекләрен күреп үсә. Һөнәр сайлаганда да әти-әнисе юлына өстенлек бирә. Бу сүзләр белән генә аңлатып булмый торган тартылу инде 14 яшендә үк нәшрият өлкәсенә гүя бер сылтамага әверелә. Әнисенең китабын нәшр итә ул. Үз куллары белән кадерле кешесенә бүләк ясый. Илдар, минем кулда сезнең иң тәүдә нәшр иткән бик тә кадерле китап. Үзегезгә тапшырыйм әле. Истәлекләрне барлап алыйк әле. Мин бала чага булсам да, барыбер гаиләдә гел менә язучылар турында сүзләр, ниндидер язучыларның җыелып командировкага бару турында сөйләшүләр булды инде. Шуларны гел тыңлап үсәргә туры килде. Һәм шул сөйләшү вакытында инде шундый Татарстан китап нәшриятендә китабың чыгу бәхете, менә нинди зур бәхет икәнлеген аңлашыладыр. Әнинең дә сөйләгәннәре булды инде. Һәр язучы өчен китап чыгару ул бала туу белән тәңгәлдер дип уйлыйм. Мин инде 14 яшьлек чагымда менә шундый әле ул һәрбер гаиләдә, журналист гаиләсендә инде печатный машинкалар басып бастыра торган машинкалар ул инде бар булган әйбер. Менә шул машинкада бастырып, менә ничә битлек 8 битлек китап бастырып биргән менә нигә. Монда инде шын китапларда язылганча, хәтта ОТК штампларына хәтле куйган булганмын. 14 яшьтә фантазия бар бит инде. Число сдачи, набор в печать, техник редактора, рәсми редактор, корректор, бөтенсе Илдар Сәгъдәтшин дип куелган. Бәясе килешү буенча, хәтта менә бөтен таләпләренә туры китереп, рәсемләп ясаган булганмын әле ул вакытта. Әни барда дөнья якты, әни барда үй жылы. Сыйынам да сөйләм гел, мин бәләкәй, ул олы. Малайлар кызлар илендә, дусларым дөнья тулы. Тик иң якын дустым, әни, мин бәләкәй, ул олы. Әле әни исән чагында бу китап нәшриятына эшкә урнашкач, инде монда эшкә килгәч, әни инде менә күрәсең бу инде югарыдан ниндидер менә син иң беренче китабың дип, мин монда эшкә килгән көнне үк миңа табып, шуны мен синең бүләгең кире кайтарам, син менә шуны сакла дип миңа биргән. Шуны хәзер менә кабинетымда саклыйм. Иң беренче китап шушы 14 яшендә китап эшенә тотынган булганмын икән. Булай бит инде тормышны белеп бетереп булмый. Мин инде Татарстан китап нәшриятына килермен дип кем уйлаган, кем монда эшләрмен дип. Инде менә 8 елдан артык вакыт үтеп тә киткән монда эшләгәнемә дә. Шушы вакыт эчендә китаплар шактый нәшр ителә. Әнисенең китаплары да дөнья күрә. Газизләреннән гаделлекнең ни дәрәҗәдә мөһим икәнлеген аңлап үскән уллары бу мәсьәләдә дә шул кыйбласыннан тайпылмый. Якынының китаплары нәшр ителгәндә дә гадел тәртип белән эш итә. Дөресен әйтергә кирәк, журналистлар, язучылар, алар бик акчалы, бай һөнәр түгел ул. Шуңа күрә монда акча эшләү өчен кызыгучылар өчен монда дөрес юл булмас. Шуңа күрә монда инде күбрәк күңел эше ул, җан тарткан эш. Шуңа акчасына кай вакытта карамыйча, үз акчаңа да үз керемеңне анда кертеп тә үзең дә беләсең, синең дә эшең шундый иҗади бит инде. Менә беренче чиратта ул күңел өчен, аның акча ягы ул 3-нче, 4-нче урында тора. Шуңа күрә мин язучылыкка, журналистлыкка бармам дип, әмма шулай да күрәсең күрәшәк барыбер шушы өлкәгә
Юллар алып килде. Юллар шушында китереп тоташтырды инде барыбер шушы өлкәдә. Нидә шулай әйткәнем? Әгәр дә менә без сиңа шушы дәрәҗәдә татар телен өйрәтмәсәк, әдәбиятын өйрәтмәсәк, син эшли алыр идеңме менә шундый? Менә димәк, син безгә рәхмәтле булырга тиеш. Мин бүген дә аның өчен рәхмәтле. Ана теле алып килгән юл дип әйтеп була бу юлыңны. Дөрес. Туган җирен яратуы, күңеле белән тамырлары тоташкан авылга тартылуы, гаилә кыргач үз йортларын булдыруга сәбәп. Шәһәр яны бистәләренең берсендә төпләнәләр Сәгъдәтшиннар. Илдар, менә шушы шәһәр читендә, җирдә төпләнү, бу ниндидер бер ыгы-зыгыдан качу идеме? Бер караганда авыл балалары шәһәргә таба омтыла, шәһәргә китү турында хыяллана. Әмма мин киресенчә ниндидер җирне ярату бар миндә. Менә җирдә нәрсәдер шөгыльләнәсе килә, бераз булса да, аның бер-ике булса да бәрәңгесен утыртып, кәтмәннәп, менә җир белән шөгыльләнәсе, чөнки ул әйткәнемчә авылда, нидә җәй саен бит инде авыл җирендә, аннан соң бөтен цикл эшләрне беләм. Фермада да абыйга булышып йөрдем, көтүдә көттем бит инде, теге шөгендердә дә, колхоз басуларында да эшләгән чаклар булды. Ниндер менә шул мәхәббәт тәрбияләнгән инде күрәсең шул. Шуннан соң җиргә ничектер тарта мине, күңел тарта. Менә Аллага шөкер, хатынның кыда шулай булып чыкты. Илдарның эше көндәлек ыгы-зыгы, мәшәкатьләр белән бәйле. Гүзәл дә тынгысыз кеше. Алар икесе шушы гөл чәчкәле матур йортларында күңелләренә, җаннарына тынычлык табалар. Күчтәнәшкә дигән ипиебезне алып, без аларның йортларына кунакка килдек. Гөлчәчәкле бакча, яшелчә түтәлләре, барысы да күңел өчен бу йортта. Шәһәр кызы өчен җирдә казыну гайри табигый хәл булса да, гүзәл җирне ярата икән. Гүзәл, менә бу бакчаны карап бетергә бик күп көч кирәк бит. Кайчан өлгерәсез? Эштән кайткач, сиз генә ашарга пешереп чыгам, чөнки фитнес-клубларга минем вакытым юк. Бу минем фитнес. Иң яхшы хәрәкәт. Җимешләре дә тәмле була бит әле аның. Ансы да дөрес. Чынлап тагын мин яратам монда эшләргә, вакытым гына бик җитми. Менә шушы җирдә эшләү, аны ярату, бу әти-әни тәрбиясе белән бирелдеме икән? Шәһәрдә торсак та, безнең 4 сотыйлы бакча иде. Шунда җимешләр, чигендерме, кишерме утыртып, шунда кунып, ял көннәрдә шунда казынадырга ия. Ә балалар ничегрәк? Балаларның тоже бик вакытлары юк, яраталар. Чәчәк утырта, Сәлим малай булса да ярата казынырга минем белән. Бергә чәчәкләр утыртабыз аның белән. Шау чәчәктә утыра йортыгыз. Димәк, инде монда Сәлимнең дә хезмәте бар дигән. Бик дөрес, Бу йортның капкалары һәр вакыт ачык. Туганнар, дуслар бик яратып килә бирегә. Гүзәл ягыннан да, Илдарныкылар да, Сәгъдәтшиннар да көтелгән кунак. Бәйрәмнәрдә генә түгел, көндәлек тормыштагы гадәти аралашу бу. Әнә шул гадәти аралашу нигезендә ихлас бергәлек бит. Абый апа, әне сеңел дуслыгы, гүзәл иренең туганнарын үзенекеләр дип кабул итә, Илдарга хәләленең якыннары чит түгел. Гаилә башлыгының сеңлесе Диләрә дә балалары белән еш керергә тырыша. Бердән нәсел дәвамчылары дус тату булып үсә, икенчедән кадерле абыйсы, җиңгәсе. Без бик дус идек. Без бер бүлмәле квартирада озак вакыт яшәдек. Миңа 13 яшь иде, абыйга 18, без 3 бүлмәле квартирага күчкәндә. Ә бер бүлмәле квартирада яшәү ул нәрсә? Ул бер-берең белән һәр вакытта бергә булу. Без һәр бәйрәмгә стен газеталар ясыйдык, чыгарадык. Фотоларны ябыштырып, төрле теге ниләр уйлап табып, карикатуралар. Аны бүтән күршеләр киреп карый иде. Алар бара әле хәзер бакчада, минем бакчасында. Истәлеккә калдырган. Анда автографлар куеп, бик күңелле яшидек, бик рәхәт иде. Без гел бергә идек. Абыйның дуслары булганда, алар менә гел безнең өйдә иде. Менә күңелле яшәдек без. Аннары бакчада бик күп вакыт уздырадык абый белән. Абыйның куллары бик булган. Ул үзенең куллары белән
Mebellер, минем курчакларыма мебельләр ясаган иде ул. Ул әле дә бакчада бар безнең. Хәтта курчаклар өчен махсус. Курчаклар өчен карават, шкафчиклар, өстәл, урындыклар, ул урындыкларга аннары әни утырып шубы тойдырыя. Шундый кичкенә генә курчак өчен ясаган шикелле урындыклар абый куллайды. Сабый чактан күңелгә салынган шөгыльләр гомерлек. Алар адәм баласы белән гел янәшә. Һөнәри үрләргә ирешкәндә дә, ниндидер уңышлары булганда да, ялгышларга тарыган чакларда да, шул шөгыльләр белән кергән сабаклар үзең булып калырга этәрә. Илдар да эшендә тәвәккәл җитәкче, ә якыннары янәшәсендә ачык күңелле әти, абый. Ул бик еш кына калыбына якын урынга, Аккышлы күлгә килә. Үзе белән балаларын, сеңлесенең улларын, кызын ияртә. Монда туп уйнарга киләсезме күбрәк? Күбрәк балык тотарга. Монда күрше тирә балык тотарга төшә. Пикниклар ясарга яратабыз инде. Балаларга инде күбрәк пикниге ошый. Аккышлар да бар. Ну, аккышлар булган җирдә башка кош-корт утырмый дигән булалар. Ну, алар күрәсең бәпкәләрен башка җирдә чыгаралар. Монда ял итәргә киләләрме? Аккышлар булган җирдә башка аккышлар булмый дидең. Бәлки бу аларның гаиләдәге тугрылыкларына бәйледер, ничек уйлыйсың? Аккышлар гомумән алар бит Гаиләгә чит ят кешене китермәскә. бар үз гаиләләрен үзеннән саклыйлар инде. Балаларыңа нинди гаиләтләр иде? Чынлап әйткәндә, менә син әйттең бит оясында ни күргән. Мин менә үзебезнеке кебекне теләрем һәм шуның өчен үзем дә кайчагында үрнәк булырлык әйберләр эшләргә тырышам. Мин абыйның балаларын бик көттем. Абый бит безнең бераз соңрак өйләнде. Мин беренче кияүгә чыктым. Миңа 19 яшь иде, ә абый миннән 6 яшькә зур. Һәм шуңа күрә абыйның баласы минекеннән соңрак туды. 2,5 ел аларның аралары. Илсинәне мин бик яратам, Сәлимне дә. Алар минем Үз балаларым шикелле. Минем әле кичкенә малаем Зариф. Минем ди абый Сәйит түгел, минем Сәлим абый минем дип. Илдарның улын абый ди. Абыйның малайын минем абый ди. Минем абый Сәлим, Сәйит түгел ди. Илсинә белән Азали да алар да кичкенә чакта бик еш бергә булдылар, әбекәләрендә. Бик хәзер дә аралашалар, яраталар бер-берсен, сердәшләр. Камил әфәнде, бала баласы балдан татлы дибез. Ничегрәк оныклар белән гөрләп яшәү? Алар белән күңелле дә, рәхәт тә, һәм дә теге ничек дип әйтәләр әле, үзеңнең дәвамыңны күрү ул менә чыннан да күңелгә бик теге нур өсти торган бер әйбер инде ул. Алар белән сөйләшеп, киңәшеп, аларда үзеңнең неңне бала чагыңны күз алдына китерәсең аларга карап. Шагыла, көзгедәге сыман. Көзгедәге сыман. Үзегезгә генә хас традициялар бармы гаиләгездә? Илдар да диләрә дә безнең менә әнисенең һәм минем һөнәрне дәвам итүчеләр. Ул бит күңелгә бик якын нәрсә инде. Ул синең башлангычны дәвам итү һәм дә аларның теге кем әйткәндәй күпмедер дәрәҗәдә син ирешкәннәрне дә күбрәк теге нитү бик күңелле хәл. Ул ниндидер яшәргә дәрт өсти торган әйбер. Бүгенге көндә Диләрәнең Азалия, аның 2 кичкенә генә китабы чыкты. Ул бит инде тоже ниндидер традицияләрнең дәвамы. Димәк, менә шушы язуга сәләт, иҗатка сәләт бирелгән дигән сүз оныкларга да. Иҗади сәләттә, спортка тартылуда бар оныкларда. Сәгъдәт Шиннарның олы кызы җәядән ату төре буенча инде куанырлык уңышларга ирешкән. Сәлимнең дә бу юлда тәүге адымнары ышанычлы. Гомумән, бер урында гына утырмый, гел хәрәкәттә булу, сәяхәтләр ярату аларның яшәү рәвеше. Гүзәл, Илдар, шундый матур җирдә утырабыз. Бик рәхәт мөхит, шушы рәхәт мөхиттә танышу тарихында барлык инде. Мин инде ул футбол белән бик каты кызыксынадыр. Гүзәлнең
билетлары бар футболга. Шунда бергә футболга йөри башладык. Аннан соң безнең телефоннар да ул вакытта телефоннар әле бик еш күренеш түгел. Безнең телефоннарыбыз бер үк фирманыкы, бер үк марканыкы. Курайлы әйдә якынрак утырыйк әле футболда перерыв вакытында гына бергә телефоннар турында сөйләшеп алдык. Шуннан китте бер сизми дә калды. Менә инде ничә? Инде 45 ел үтеп киткән. 45 елга җитәргә язсын, Илдар. Елы 3 итеп саналса, 45 туры килә инде, 15 ел яшәп, аны әйтәләр, год за 3 диләр. Башта нәрсәгә игътибар иттең? Күзләренә, зәңгәр күзләре. Әле мин күзлексез идем ул вакытта. Гаиләдә кем күбрәк юл куя? Мин. Илдардыр, әйе, чыннан да. Ни дисәң дә, барыбер мин кире биткән инде. Бара ул әйткәли, нитә, мин бер колактан керә, икенчесеннән чыга кайчагында. Но шулай да барыбер колак салам, үзем өчен ниндидер нәтиҗәләр ясыйм. Аллага шөкер, менә әле әйткәнем булмады. Гүзәлгә бик зур рәхмәт. Ул мине түзеп торганга, бөтенебез дә идеаль кешеләр түгел, бар ниндидер катышылыклар булырга мөмкин. Ул аны җиңел итеп кабул итә һәм бер дигән матур итеп яшәп ятабыз. Балалар тәрбиясендә бәхәскә килгән вакытлар буламы? Илдар. Булгалый. Менә бүгенге көндә безнең кызыбыз бик үсеп килә бит инде. Аның мәктәптән соң кайсы юлга, кайсы юнәлешкә җибәрергә, үзенең дә һөнәрләре төрле Мавыгулары да төрле кызыксынулары бик күп инде. Шуңа күрә хатын-кыз буларак, ул инде мин инде аңайтам, син Илсинә белән күбрәк син сөйләш, син аралаш, чөнки җитлеккән вакытларда әмма малай кешене инде улым белән күбрәк аңа бәлки әтинең игътибары күбрәк кирәгрәктер. Ну, бу яшьтә әле уен форматында. Бөтен эшне киңәшләшеп башкарасызмы, Гүзәл, гаиләдә? Безнең шулайдыр, әйе. Ну, эшкә кагылмаган эшләрне. Эшкә кагылмаганнарын. Әйе. Гаилә, йорт мәсьәләсендә. Әйе. Мин инде хәтта эштәге әйберләрне дә Гүзәл белән киңәшәм, чөнки ул гомер буе финанс хезмәтендә эшләгән, минем финанс яктан бераз гына белмәгәнрәк әйберләрем бар. Шуңа күрә мин кайчагында менә бу әйбер ничек эшләнә, бухгалтерия ягыннан кагыйдәләре нинди, үземнең дә эштә бухгалтерлар булуына карамастан, монда инде тагын бер фикер һәм яхшы, дөрес, төпле фикер ул кумачауламый. Камера каршында аралашуның бер яхшы ягы бар. Кеше үзе дә сизмәстән балачак хатирәләрендә барлый, гаиләдәге мөнәсәбәтләр турында да ачылып сөйли. Әнә шулай ачылып аралашу табын тирәлидә дәвам итте. Сөйләшүебезгә Гүзәлнең әнисе Әминә ханым, туганы Наил апа, бер туганы Наил абыйсы да кушылды. Әминә ханым ишле гаиләдә үскән, ачысын төшесен татыган буын вәкиле. Үткәннәрне искә алып, кадерле хатирәләр белән бүлеште. Үзебез менә Наилә белән бик зур гаиләдә үстек. 10 балабыз. Менә әнкәйнең 10нчы бала тугач, 10нчы балага 1 ел тулгач, әнкәй безнең герой ана. Шундый алтын медаль бирделәр әнкәйгә. Кадерле истәлек инде бу. Кадерле истәлек. Бик тату, бик ишле гаиләдән без. Алар гел еш кына аралашып торалар, һәм аларның 2 туганмы, 3 туганмы, анысына да карап тормыйча. Мин анда буталып бетәм хәтта ул туганнар арасында. Алар гел аралашып торалар. Ул бәйрәм вакытларында гына түгел, көн сайын диярлек. Махсус WhatsApp'та да группалары бар, көн сайын язаларында. Андый әйберне минем күргәнем дә, ишеткәнем дә юк. Бердәмлек, бергәлек дип атала бит. Менә абысыннан сорыйга әле Гүзәлнең. Ул бит балаларның хәзер менә шулай 2 туган, 3 туганнарның аралашуы, ул инде балачактан күңелгә салынган була. Үзегезнең үскән вакытлар ничек иде? Бик күп абыйлар, апалар булган, ирәтәләр, ярдәм бик зур булган мин үскәндә. Шул алга кайтып, утын ярап, әби бабай белән урамга чыгалар и синеп, вот шаир малае шул хәтле утын ярды, пешән иде шул хәтле. Арба белән маташа бөтен нәрсәне белә. Ну, ирәткәннәр миңа бик шат,
өйрәндем, үзем балаларга ярдәм бирәм. Наилә апа, менә шушы җирне ярату, туганчылыклы булу иң тәүдә нәрсәдән башлана икән? Әниятиләрдән инде, алар бик тырышый, әткәй мәрхүм дә бик бакчаларын карап, маллар асрадылар. Ишле гаилә булгачтын һәр вакыт безнең стәлләр, табыннар тулы булды, килеп җирделәр бөтенесе дә. Бик мин төбидә калдым инде. Без Әминә апа белән яшәгән гына аралар, игезәк кебек бергә үстек инде. Гөлбергә ул сыгыннан укырга китте. Нижнекамскига шулай күчеп, барыбер очрашабыз һәр вакыт, бергә яшәшәбез, җирагара дип тормыйбыз. Аралар ераклыгы менә туганнарның якынлыгына бергә аралашуына киртә була ала микән, Камил абый? Аралар ераклыгы киртә һич кенә дә була алмый өчен дигәндә, ул бит инде хәзерге заманда мөмкинлек, теге аралашып яшәү мөмкинлеге көн сайын, сәгать сайын элеккеге белән чагыштырганда әйбәтрәк. Менә монда үзебезнең дәвамчыларыбыз, нәсел турында да сүз чыкты. Менә ул инде менә кешенең тормышы яхшыра барган сайын, ул үзенең тарихына, үзенең нәселенә, үзенең теге үткәненә күбрәк игътибар бирә. Ни өчен? Чөнки балалар үрнәк алып үсәләр. Тамырларны белү кирәк дип әйтәбез, әле бит менә Фәйрүзә апа ягыннан да бик гыйбрәтле нәсел дип беләм мин, Диләрә. Чыннан да безнең әнинең әбекәсе Указны мулла кызы, Арыслан кызы Әминә, аларны Раскулачевитә әйткәннәр, ул барыбер үзенең диненә тугры булып калган һәм менә аның 1799 елда чыккан Коръәне бүген менә бездә. Әни дә, әбкәй дә аларны саклаган иде. Хәзер инде сиңа күчте. Шулай дип әйтәбез инде, кыздан кызга дип. Шушы табын артында без гаилә учагы дип сөйләшәбез икән. Тапшыруыбызның исеме дә гаилә учагы. Менә безнең бик матур итеп учагыбыз да яна. Сез нәрсәләрне күз алдыйсыз гаилә учагы дигәндә? Гаилә учагы ул менә бер-береңнең туганнарның бигрәк тә менә бер карыннан булган туганнарның берсенең хәлен аңлап һәм дә менә теләсә кайсы вакытта ярдәмгә килергә әзер булу. Киңәшең беләнме, мөмкинлек, башка мөмкинлекләр беләнме. Гомумән теге гаилә бит инде ул тормышның нигезе. Әгәр дә гаилә нык булса, тормышның нигезе нык була, андый гаиләнең нәселе дә нык була һәм киләчәге дә бар. Мин кичкенә чагымнан ук үземнең гаиләмдә 3 бала булыр дип хыялланган идем. Менә мин үскәч, минем 3 бала була. Һәм мин шундый хыялланырга яратадыр. Минем өйдә һәр вакытта шундый тәмле, бәлеш исләре, пирожки исләре килеп торачак дип. Һәм менә Аллага шөкер, 3 балам, пирожкилар исе пешереп торам, яратам. Менә минемчә гаилә учагы менә шулай балалар белән бергә өстәл артында тәмләп, ямлап шабылырга тиеш. Гаилә учагы менә мичтәге дөрләп янган шикелле бар безнең җөрәкләребез дөрләп, беребезне яратып, якын итеп яшәү. Мин уйлыйм, гаилә учагы дип менә шулай бергә җыелышып, бергә сөйләшеп, уртаклашып, гел бергә булыйк. Менә шулай уйлыйм. Киңәшеп яшәргә кирәк, бер-береңне хөрмәт итеп яшәргә кирәк. Менә шул чакта гына гаиләнең киләчәге өметле, дәвамлы булыр дип уйлыйм. Тапшыруыбызның башында күпме бөек шәхесләр үткән урында көзге каршында башладык сөйләшүебезне. Тормышта да шулай бит. Үзең ничек бар, көзгедә шулай чагыласың. Киенешләрең, сагышларың, уңышларың һәм уңышсызлыкларың да. Әмма көзгенең әле күренмәгән ягы да булырга мөмкин. Монда инде серле як дип әйтәбез. Без исә бүген Сәгадәт Шыннарның әнә шул көзгеләренең, тормыш көзгеләренең, күңел көзгеләренең биразга гына булса да серле ягына күз салдык. Безгә шулай күңелләрегезне ачып, ихластан серләр уртаклашкан өчен рәхмәтебезне җиткерәбез. Сезнең янында безгә бик рәхәт булды һәм тагын бер искәрмә дә әйтәсем килә. Шушы тапшыруга җыенганда күңелдә ниндидер бер
борчылу хисе бар иде. Әмма бу борчылулар шушы китап нәшриятына килеп кергәч, Илдар белән аралаша башлагач, менә монда йортка кайтып, Гүзәл белән инде турыдан-тур аралаша башлагач, эреп юкка чыкты. Монысы инде мөгаен сезнең менә шушы яшәү рәвешегезнең көзгедәге рәхәт чагылышының бер хикмәтедер дип саныйм мин, шәхсән үзем. Киләсе гаилә учагының чагылышы ничегрәк булыр икән? Монысын инде вакыт күрсәтер. Рәхмәт сезгә бик зур. Үзеңә рәхмәт. Шундый рәхәт булды сезнең янда. Әйдәгез, түсендерегез дә камераларны, давайте бәйлешкә тотынайық.